Исәнмесез, балалар, рәсем ясарга яратучы минем якын дусларым. Сезне мин Шаян рәссам сәламлый. Сезнең белән очрашуга мин бик шатмын. Мин әкиятләр укырга яратам. Шуңа күрә бүген сезнең белән Су анасы әкиятеннән Су анасы рәсемен ясарбыз. Рәсем ясарга инде сезнең ак кагаз бите, кара маркер һәм карандашлар әзердер дип уйлыйм. Рәсемне без менә шушындый фигуралар ясаудан башлыйбыз. Башта аңлашылып бетмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә миннән калышмыйча, нәкъ минем кебек итеп ясап барыгыз. Өстән аска таба дулкынлы сызык сызабыз. Сызыклар кабатлана. Уртада түгәрәк барлыкка килде. Бу су анасының башы икәнен инде без аңладык. Чәчләрен толымнарга җыйган ул. Шәп. Хәзер күзләрен ясыйбыз. Монда борыны, монда авызы булыр. Бит уртасына ике түгәрәк. Шулай ук күз алмаларында түгәрәк итәбез. Бу озын кирпекләр безнең су анасын мөлаем итәчәк. Яфраклар белән без аның чәчләрен бизәп куйыйк әле. Шулай ук зур таҗлы чәчәк ясап, башына беркетәбез. Менә бит тырыша торгач су анасы образында рәсемгә төшердек. Белмим, сезнең дә минеке кебек бик матур булды микән? Минеке искиткеч. Су анасының алтын тарагы каясың? Әллә теге малай урлап качканмы? Юк икән. Су астына гына төшеп киткән. Әйтегез әле, су анасына алтын тарак ясап куйык. Ул бездән бүләк булыр. Һәм без аны кулына тоттырабыз. Төшеп китә күрмәсен. Икенче кулына чәчәк тоттырыйк. Менә бит ничек матур килеп чыга. Су өстендә ясап бетерик. Бер якта дулкыннар уйнасын. Икенче якта төнбояк үсеп утырсын. Безнең әкияти рәсемебезгә ай рәсемен төшереп куйык. Сез беләсезме, су анасы ай яктысында гына су өстенә чыга икән. Шуңа күрә тырышып ясарга кирәк. Һәм инде рәсемебезне буй башлыйк. Без аны зәңгәр итәрбез. Битен, кулларын буйбыз. Су анасы әкият герое. Габдулла Тукаяны басмага чыгып, чәчен тараган итеп тасвирлаганын инде сез беләсез. Су анасы кечкенә һәм зур елгаларда яши. Инде балалар, әйдәгез чәчләрен буйык. Моның өчен без яшел төсле карандашны алырбыз. Карандашны кагаз битеннән алмаска тырышабыз. Төс матур төшсен. Куйрак яшел төсле карандаш алып, чәчләрен буяуны дәвам итәбез. Су исемнәренең яфракларын да шушы төскә буяп куйык әле. Менә шулай.
Су анасы мәрхәмәтле дә, усал да була. Безнең су анасы шаян. Алтын тарагы бараның, шуңа күрә елмая, алтын ул безнең сары төсле була. Бит уртасындагы алмаларын да без алсу төскә буйбыз. Борнын да шул ук төскә манабыз. Қолындагы чәчәген дә әйдәгез әле алсу итик. Төнбоекта алсу булсын. Аның торагын алырга бер дә ярамый балалар. Гомумән, чит кеше әйберләренә тияргә ярамый. Моны сез исегездән чыгармагыз. Без инде куй яшел белән төнбоекның яфрагын буяп куйдык. Хәзер су өстенә дә тотыныйк. Без аны шәмәхә төсле итербез. Шәп рәсем килеп чыга балалар. Башындагы чәчәкне дә буйык әле, кызгылт сары. Безнең яраткан төсебез. Ой, нинди төстә була дип уйлыйсыз? Әйе, сары. Хәзер инде кара маркер белән бизәкләр генә төшерәсе калды. Безнең су анасы әзер. Бүгенге су анасы рәсеме өчен мин сезнең барыгызга да 5 билгесе куям. Һәм сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.